Безнең әти герой. Казанда әнә шул исемдә мобилизацияләнгәннәр һәм аларның гаиләләре өчен видео элемтә үткәрелде. Мобилизацияләнгән 20 хәрби үз туганнары белән видео элемтә аша күреште. Бу чараны республиканың хәрби комиссариаты махсус оештырды. Йөзләрчә чакрымнарны үтеп яраткан кешеләрнең тавышын ишетергә бөтен республикадан хәрбиләрнең туганнары килгән иде. Һәр гаиләгә аралашуга берничә минут кына вакыт бирелде. Сөйләшү алдыннан отряд командиры урынбасары һәр сугышчының үз батырлыгын күрсәтергә өлгерүен, барысы да намус белән үз бурычларын җиренә җиткереп үтәүләрен сөйләде. Татарстанның хәрби комиссары Сергей Погодин да мобилизацияләнгән сугышчыларга ярдәм күрсәтүнең әһәмияте турында әйтеп узды. Монда очрашуны хәрби комиссариатта мобилизацияләнгәннәр өчен беренче тапкыр гына үткәрмиләр инде. Хәрбиләр туганнары белән яңа ел алдыннан күрешкән иде. Хәрби комиссариаттагылар билгеләп үткәнчә, бу юлы видео элемтәгә күбрәк гаиләләрне җыя алганнар. Соңыннан туганнарына истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Ләкин иң мөһиме, махсус хәрби операциядә катнашучылар үз туганнарын, балаларын күреп аралаша алды. Барысы да исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде дип кенә телисе кала.